Min әле көп нәрсә белмимдер. Шындыймдыр ялганны, ойларны йылдыймдыр. Мин кемдер, үзем дә белмимен. Ак күрсәм кара дим, караны ак димен. Мин шулай дөньяны күзәтәм. Туйганчы исним һәм тоямын аннан тәм. Кем ничек, мин шулай күнеккән. Тормышта һәр нәрсә ябышып береккән. Белмимдер әле мин күбесен. Шулай да өйрәнәм үземә тиешен. Дөньяны күзәтеп туймам күк. Шык тулы болыннан йылмая шиксез күк. Мин үзем барысын белмәмен. Җир шары әйләнсен, мин аңа бәйләнмәм. Хисләрем кемгәдер көлкедер. Шуңа да аларны аңларлык түгелдер.